Намир Мәулевич, сіз ничек уйлыйсыз, менә бу профессор баламыз кыйгын мәкаләсенә карата, ул анда татарларны килеп чыгышы буенча төрле халыклардан бик белдерә. Белгілі, бұл проектның келіп шығуы саяси вазиятқа да бәйлі, һәм саяси сәбәпләр дә бар. Шындықта шушы мәкаләдән күренә, мәкалә аерымында басылды, Москва университеты журналында. Татарлар этник яктан бер халык түгел икән дигән нәтиҗә килеп чыга. Шушы мәкалә артыннан барсаң. Әмма эш шунда ки, бу этнос белән, халыкның барлыкка килүе белән генетик материаллар арасында бик зур аерма шундыкта. Чөнки генетика ул бәйле биологик барлыкка килүгә, этнос ул күбрәк мәдәни, сәяси һәм тел ягыннан булган берләшмә. Һәм алар вакытлары ягыннан да бик нык аерылалар бу ике процесс. Мен мисал өчен әйтеп китә алам, үземне генны тикшереп караганым бар. Минем борынгы бабам яшәгән моннан 35 мең ел элек, һәм минем генетик иң якын туганнар финикийлеләр, Крит утравында яшәүчеләр, чеченнар, ингушлар, Бактрия халкы һәм Индиядагы кшатриялар һәм брахманнар ике югары каста катлам вәкилләре. Ягъни буларның татар милләтенә, татар халкына ни катнашлары бар дигән сорау туа. Һәм бу сорау бик урынлы, чөнки сүз бара бик борынгы заманнарда булган биологик процесслар турында. Менә кызганычка каршы Балановский һәм аның төркеме, булар генетик тикшерүләр алып баручылар, алар бу якны ассызыклап бирмиләр, бер сенсация ясарга уйлыйлар генетик материалларны тикшерү нәтиҗәсендә. Шундыкта аның башка авыр яклары да бар. Мәсәлән, бу алар эшләгән бит тикшерү ул Y хромосом нигезендә эшләнгән тикшерү. Ягъни моннан билгеле була кешенең ир нәселеннән булган тукымнары гына. Чөнки Y хромосом ул ирләргә генә тапшырыла. Ягъни әгәр дә татар халкы торса ирләрдән генә, ул вакытта без әйтәләр идек, менә шундый нәтиҗә килеп чыга дип. Бәхеткә каршы безнең ярты халык хатын-кызлар. Һәм хатын-кызларның геннарын алай тикшереп булмый, әмма башка ысуллар бар. Мәсәлән, бар аутосома дигән тикшерү ысулы, аутосома юнәлешендә тикшерәләр. Аутосома йогынтысы кешенең күзенең төсләренә, чәчнең төсенә һәм башкаларга, анда хатын-кызның йогынтысы да бар ул әйбердә. Менә аутосома ягынан тикшергәндә татарлар бик тә бердәм халык. Чөнки безнең аутосома бөтен халыкта бер төсле чынлыкта. Шуңа күрә ул нинди ракурстан карыйсың, ягъни сәяси яктан сиңа ничек карарга кушсалар, шулай карарга була бу биологик материалга. Әмма мин әйтмәс идем, бу биологик материалларның бөтенләй әһәмияте юк дип бар. Чөнки кайбер нәрсәләрне аннан чамаларга була. Ләкин беренче чиракта бик ерак булмаган заманнарны. Мәсәлән, Европада булган генетик тикшерүләр күбрәк юнәлдерелгән төрле затлы төркемнәрнең, мәсәлән, лордларның һәм бик бай кешеләрнең моннан 300 ел элек, 500 ел элек бабалары кем булган, алар кем белән туганнар, күбрәк шул тирәдә тикшерүләр алып барыла. Һәм шуннан гына теге нык нәтиҗә ясарга була. Инде түбәнгәрәк төшә башласаң, анда бөтенләй башка нәрсәләр килеп чыга. Шуның өстенә бу тикшерүләрне алып барган вакытта бик белергә кирәк, зур халыклар нинди төркемнәргә бүленәләр. Мәсәлән, Балановскийлар алар тырышканнар шундый төркемнәрне эләктерергә. Анда Кырым татарлары бүлеп бирелгән, Сибир татарлары, Идел буе татарлары. Ләкин шундыкта анда тарихында бик яхшы белмәсәң, нәтиҗә бик ялгыш булып чыгарга мөмкин. Чөнки мин әйткәнчә, ул биологик масса бер әйбер, этик процесслар бөтенләй икенче нәрсә дип. Мәсәлән, Балановскийларның тикшерүләреннән ачык күренә, татарлар составында алар әйтү буенча Үзәк Азиядан чыккан төркемнәр бик аз. Ләкин башта бит сорау куярга кирәк үз каршында. Кемнәр ул Үзәк Азиядан чыгучылар? Билгеле, беренче чиратта мондалар нишләптер күз алдына тоталар монголларны. Ләкин татарлар арасында монголлар кергәнме соң? Мәсәлән, мин ул өлкәдә белгеч буларак әйтә алам. Шундыйда татарлар өчен әһәмиятлерәк булган
монгол татарлар деген төркемдә монголлар түгел, татарлар деген өлеше. Чөнки монголлар яулап алу эшләрен башлап җибәргәч, беренче чиратта очрашалар борынгы татарлар белән. Алар күп санлы булган һәм кайбер шаракларда язылганча Шыңгыз хан аларны үтереп бетергән дип язган язмалар шундыйда дөреслеккә туры килмиләр. Татарларның 6 дәүләтләре булган, Шыңгыз хан яулап ала башлаганча һәм аларның күп өлешләре инде Шыңгыз хан яулары алдыннан Үзәк Азияда түгел, Көнбатыш Сибирдә, Иртыш буйларында һәм аннан соң Казакстан далларында яшәгәннәр. Аларның исемнәре тарихта белгиле булган Кимаклар. Кимакларның бөтен элитасы ханнар да татарлар булганнар. Һәм иң кызыгы шунда ки, бу төркемнәр соңыннан бик нык элемтәгә кергәннәр Хорезм шаһлар дәүләте белән. Бу дәүләтнең бит үзәге Хорезмда, Үргәнчтә. Һәм Хорезм шаһлар дәүләте монголлар яулап алу алдыннан шушы Урта Азияда иң көчле дәүләт булган. Һәм аларның бөтен элитасы, бу Хорезм шаһларының хатыннары, якыннары, гвардиясы барысы да Кимаклардан торган. Кимаклар шул татарлар шундыйда. Менә монголлар яулап алу дәврендә беренче чиратта Шыңгыз ханның улы Джоши ул өлкәдә хәрәкәт иткән. Бу төркемнәр барысы да шушы татар-монголлар составына кергәннәр дә, шуннан килеп чыккан шуның татар-монгол дигән исем. Бу Кимаклар һәм борынгы татарлар. Монголларга бер катнашлары да юк, алар төркиләр. Һәм төркиләр генә түгел, алар шактый көнбатышта яшәгән төрки булганнар. Шуңа күрә менә кайбер монгол чанакларында татарны икегә бүлеп бирү. Кара татар, монголларга карый, ак татар дигән исемнәр бар. Монголларны кай вакытта кыргый татар дип тә йөрткәннәр. Чөнки теге ак татарлар, ягъни шын татарлар, алар шундыйда күпкә цивилизацияләрәк булганнар. Менә шуңа күрә теге татар эчендә монголны эзләү, ул шундыйда ялгыш юлдан китү дигән сүз. Безнең состав монголлар бар, әмма алар чынлап та менә Балановский хезмәтләре күрсәтә, күп санлы булмаганнар. Аннан соң икенче ягы бар, менә кемне монгол дип атарга. Шундый тарихи мәгълүматлар бар. Кытайлар гомумән монголларны бик иләк астыннан гына чыгарып күрсәтәләр. Хәтта Шыңгыз ханның үзен дә кайбер чанакларда монгол дип атамыйлар. Һәм аның сәбәпләре бар. Чөнки Шыңгыз ханның әгәр дә шәҗәрәсен тикшерсәң, анда иң борынгы заманнан Шыңгыз хан заманына кадәр берничә төркинең хатын-кызлар ягыннан төркиләр килеп кушылган шунда күренә. Димәк, Шыңгыз хан үзе дә саф монгол булмаган. Аннан соң монгол дигән исем ул соңыннан гына ябышкан. Чөнки Шыңгыз ханның империясында чынлыкта монголлар түгел, төп урынны төркиләр алып торганнар. Бу төркиләр бердәген теге Үзәк Азияда формалашкан төркемнәр түгел, алар арасында хәтта индо-арилар төркемнәре дә булганнар, мәсәлән, Уйшын кабиләсе. Шундый төркемнәрдә бик күп. Алар беренчедән европалыларга якын булганнар, антропологик яктан һәм генетик яктан дип уйлыйм. Аннан соң алар төш кыяфәт белән дә монголлардан нык кына аерылганнар. Менә бу әйберләрне исәпкә алмыйча, әгәр дә генетик тикшерү үткәрсәң, ул вакытта бик тә ялгыш нәтиҗәләргә килергә мөмкин. Мин уйлыйм, бу өлкәдә безгә дә алга таба үзебезгә дә нык нәрсәләр туры киләчәк. Чөнки китерелгән генетик мәгълүматлар шундыйда кызганычка каршы татарлар буенча әле күп санлы түгел. Бездә фундаменталь тикшерүләр әле башланды гына. Аны Казанда Федераль университеты белән хәр шөгыльләнә бер төркем галимнәр. Шуңа күрә без әле теге бик күпертеп, бит нәрсәдә инде билгеле, бит нәрсәдә расланды дип әйтә алмыйбыз. Әле бу эшнең башы гына. Мин уйлыйм, алга таба мәгълүмат җыелган саен бу генетик материалларга трактовка нык үзгәрәчәк шундыйда. Бу искечә калмаячак. Аны шуңа күрә сенсация ясау юнәлешендә түгел, тикшерүләрне ныгыту юнәлешендә алып бара кирәк. Без алга таба шундый фикердә торабыз. Татарстанда тарих институты каршында бәлки бер зур сөйләшүдә үткәрә кирәк. Аның беренче менә карарга кирәк методик ягын, ягъни этнос белән генетик материаллар арасында нинди элемтәләр бар. Турыдан-туры халыкны барлыкка китерүен генетик материалдан чыгарып буламы? Шул сорауга җавап бирә кирәк. Икенчедән, генетик материалларның үзенең җыю методикасы дөрес корылганмы, әллә ул дөрес корылмаганмы? Шул сорауларга җавап биргәннән соң гына без төплерәк нәтиҗәгә килергә мөмкинбез. Кызганыч ки, бу мин галимнәрне булай ихтирам итәм, генетик белән шөгыльләнүчеләрне, әмма алар вакытыннан алда сикереп чыктылар һәм шушы нәтиҗәләрне ясап куйдылар. Бәхетсезлеккә каршы алардан сәяси
бір қарашқына келіп шыға. Теге татар бірден болмаған, алар тіптен түрлі халықтардан тұрғандар, шуңа көре бірден ортақ татар халқы болмаған элекке заманда деген қарашта тұралар. Мұның үшін мұндай нәтижені ясау үшін генетик материалдарға жетерлік түгел. Чөнки тарихи шығанақтар бар, толып ята. Тарихи шығанақтар нәтижесінде біз шуны көреміз, татар деген халық электен болған. Әйінде орта ғасыр чорында, Алтын Орда чорында, оның турында бүтін көрші халыклар язганнар. Европа шығанақтары, ғарап шығанақтары, фарсы шығанақтары Алтын Орда халқын татар деп атыйлар. Һәм ул бит юкка гына берілген исем түгел. Оның ішінде татар болған. Һәм соңыннан бізге белгілі болған татарлар шул ішліктен келіп шыққандар да. Әгәр де ол татар болмаса, біз татар деп кермәсек деген, һәм бізге ондай исем берілмәгән дә булыр иде. Ул бит татар ханлыкларындагы белгілі болған татарлар шул Алтын Орда ішіндегі татарлардан формалашканнар. Аның кабила составларынан, тарихына караганда бу бик ачык күренә. Минем үзем дә өлкәдә эшләгәнем бар, шуңа күрә мин бу нәтиҗәне тарихи яктан расланган дип саныйм. Менә белгілі, теге Россияда бар ул шундый, без аны беренче тапкыр күрмәдек бит инде. Теге халыкны исәп калган вакытта татарны таркатырга тырышу. Бу да шуңар ошаган бер нәрсә китереп чыгара шундыктан, нәтиҗәсе шул була аның. Бу чиракта белгілі Татарстанда яшәгән галимнәр генетик материалларында өйрәнеп, бу алдагы бурычларның берсе, бу шушындай карашларга без җавап бирергә тиешбез нык кына. Аны эшләп була, һәм мөмкин нәрсә, һәм фәнни күзлектән мин уйлыйм, без бу карашларга каршы тора алабыз шундыкта. Аны мин теге татарның формалашу буенча, этногенезы буенча нык кына эшләгән галим буларак әйтә алам. Бу карашларда дөрестлек шундыкта бик аз күләмдә генә күзәтелә. Аны ныклап алга таба мәсьәләләрне куйсак, ул шундый шәлпәрмә киләчәк бу карашлар. Һәм менә соңга әйтергә уйлыйм мин шуны. Ул бір халыққа да исем бұлай теге көктен алып берілмей, аның сәбәпләре була. Менә безнең татар деген исемебез ул тарихта бик белгеле исем, һәм безнең бабаларга бик күп заманнардан бирле ябышкан. Һәм аның теге аңлатуга килсәк, күп яктан аңлатып була ничек килеп чыкканлыгы, кая вакытта әйтәләр, аны кытайлар биргәннәр, шуннан гына киткән. Бер дә алай түгел. Кытайлар биргән чук татар дигән төркем яшәгән, һәм ул күп санлы төркем булган. Аны төрле тарихи чыраклардан күреп була. Шуңа күрә шул килеш ул төркемнәр үскәннәр, белгілі төрле җирле компонентларда үзләрен алганнар. Мәсәлән, мен этнограф буларак әйтә алам, әгәр сез Казан татарларына карасагыз, Казан татарларының Арчадан әгәр дә көнчыгышка хәрәкәт итсәгез, электричкага утырып, көнчыгышка киткән саен сез Казан татарлары арасында менә миңа охшаган ак чәчле һәм зәңгәр күзләрне күбрәк күрәсез. Арчага кадәр күбрәк кара төслеләр төшә баралар поезддан, әтеге якка җирән һәм ак тәнләр күбәя башлый. Чөнки күршедәге фин халыклары шундыйлар бездә. Алар билгеле кирип киткәннәр монда безнең составка. Ул һәрбер зур халыкта шундый төркемнәр бар. Субстрат төркемнәр, яисә этник компонент булган төркемнәр, аның бернинди начар ягы да юк, чөнки алар бу процесслар күптән булганнар, ул табигый рәвештә барган этник процесслар. Шуңа күрә ул теге башка төркемнәр кире ул татарның сыйфатын начар якка үзгәртмәй, бу фақат тик шушы биологик һәм этник процессларның бер күрсәткече генә. Мин шуңа күрә уйлыйм, һәрбер зур халык буларак, татарлар хәзер дөньяда ким дигәндә 10-11 миллион кеше. Шуңа күрә без бик таралып урнашкан халык буларак билгеле җирле компонентларны үз ишебезгә алганбыз. Ул күбрәк булган урта гасыр чорындагы процесслар. Һәм без аны генетик яктан ул әйберләрне күрәбез. Аны танырга кирәк һәм халыкка, һәм галимнәргә аны яхшылап аңлатырга кирәк ул әйберләрне. Ул вакытта бернинди проблема да булмый татар халкының барлыкка килү һәм үсеше буенча. Мин уйлыйм, безне берләштереп торучы ул тел, милли аң, безнең мәдәниятебез һәм шушы компонентлар яшәгән вакытта безне бернинди генетикларда тарката алмаячак. Без бердәм милләт һәм бердәм халык булып тудык һәм шул кеш яшәячәкбез алга таба. Булай җыеп әйткәндә, мәсәлән, Себер, Урта Идел, Кырым халыклары, алар чыгышлары буенча туганмы? Һичшиксез туган. Менә әгәр дә Балановскийның үз материалларын карасаң да, мәсәлән, анда шундый урын бар. Искер Тобол төркеме дигән. Искер Тобол төркемен ул ачык күрсәтә, генетик яктан Идел буй татарларына охшаган. Туганлык бар. Кем соң ул Искер Тобол төркеме?
ул Себер татарларының төп өлеше шынлыкта. Демәк, Себер татарларының ядрәсе булган төп өлеше, шунда ук башкала булган Себер татарларының шунда ук төп төркем яшәгән, алар безнең белән туганнар. Һәм аны тарихи мәгълүматлар нигезендә исбат итәргә була. Бер генә мисал китерәм. Мәсәлән, Иске Казан турындагы легендаларына караган вакытта, Иске Казанга нигез салган Алтынбәк һәм Алимбәк бергә яшәгәннән соң, бер никадәр вакыттан соң Алимбәк күчеп китә анда әйтелгән Себер турага. Бу нәрсә дигән сүз? Болгар вилаятыннан берлеш халык күчеп киткән Көнбатыш Себергә дигән сүз. Һәм аны башка тарихи чанаклар нигезендә дә исбат итәргә була. Һәм соңыннан менә Себердә хөкем иткән Шибанилар Казан ханлыгында утырып торалар бер никадәр вакыт. Тәхеттә һәм ике арада контактларда була. Ул юк гына түгел, элекеге искелемтәләр бар. Ул әле Болгар Алтын Ордага кадәр яшәгән Болгар дәүләте белән дә бәйле әйберләр. Чөнки Угор дигән төркемнәр монда теге яктыда Иштәк-Тибет тәбизендәләрне төркичә, алар теге яктыда бу якта хәрәкәт иткәннәр. Кырым белән ерак бара кирәк түгел. Кырымда Кырым татарларының үзәген тәшкил иткән 4 кабилә бар. Ширин, Барын, Аргын, Кыпчак. Булар Туктамыш хан заманынан калган, Туктамыш ханның үзенең шәхси семьясына буйсынган гвардиясының вәкилләре. Карашәбәкләр ханны властька күтәрүчеләр шулар арасынан чыккан. Шул ук төркемнәр Казанда яшәгәннәр. Аларның исемнәре билгеле. Касыйм ханлыгында шул төркемнәр яшәгәннәр. Алар бит теге айрым бәкләрдә генә тормаганнар. Аларның булган дружиналары, үз тирәсендә булган хәрбиләр, күп санлы булганнар алар. Мен ойлым Казан ханлыгында бер 10 мең тәшкил иткәннәр шул төркемнәр. Булар гомумән уртак шушы 3 төркемгә дә. Аннан соң Кырым татарлары берничә айрым була алмый, чөнки әле 15-нче гасыр башларында да Кырым татарлары тарихи мәгълүматлар буенча җәй көне Идел буенда яшәгәннәр. Аларның менә хәзерге Саратов янында Укек шәһәрчеге янында җирләре шунда булган. Алар фақат тик 16-нчы гасыр ортасында гына теге җиргә утыртылып, Кырымда күчпә тормышлары биткәннән соң гына алар Кырым утарау эчендә калган, ярым утарау эчендә калганнар. Аңарчылар гел чыгып бергәннәр. Шуңа күрә безнең саста бер булмыйча берничә булдыра алмый, ул безнең уртаклыклар да бар. Билгеле Кырым татарларында җирле компонентлар да бар. Аны без таныйбыз һәм менә генетиклардан тапканнар ул әйберләрне, чөнки Кырым ярым утравында булган татарлар килгәнче булган төркемнәр шунда калганнар һәм шактый Кырым татарлары эченә кирип киткәннәр. Бу тарихи яктан билгеле нәрсә, чөнки мәсәлән Кырым татарларының көньякта яшәгән төркемнәрен татарча йөртәләр тат дип. Тат нәрсә дигән сүз? Төркичә ул башка, чужой дигән сүз, башка төркемнәр. Ягъни булар татар булмаганнар башта. Аннан соң татарлашып, Кырым татарлары эченә кирип киткән төркемнәр. Һәм шуңа күрә ул, мин әйттем бит инде, бөтен зур этнос эчендә җирле төркемнәр яшәп киләләр. Шунда калып, алар шунда эриләр һәм башка мәдәният эченә кирип, шушы халыкны формалаштыруда катнашалар. Татарлар ул яктан уникаль түгел, башка халыкларга, зур халыкларга бик ошаганнар. Алай булгач ничек килеп чыгасың инде? Барыбер монда ниндидер айрым элементлардан чыгып, нәтиҗә ясалган булса, нишләп шундый нәтиҗә ясалган? Бу татарлар ятты, бер-берсе белән тугандашты. Нәтиҗәнең методологик яктан төп ялгыш нәрсәдә? Алар генетик материаллардан турыдан-туры китереп чыгарга тырышалар этносны. Мөмкин әйбер түгел. Генетик материал фақат тик бирә биологик масса турында гына мәгълүмат. Биологик яктан караганда аларның фикерләре дөрес. Әмма халык биологик массадан оешмый. Халыкны оештыручы әйбер, мин әйттем, тел, мәдәният һәм сәяси һәм социаль процесслар. Бу әйберләргә бернинди анализ да юк бу материалларда. Чөнки генетик яктан аңа анализ ясап та булмый. Бу ике ясылыкта әйбер. Аларны кушкан кешеләр ялгыш фикердә фикергә кирип китәләр. Һәм аның тагы бер куркыныч ягы бар. Генетик тикшерүләр белән билгеле булганча бик нык шөгыльләнгәннәр фашистик Германиядә. Яһудларны һәм немецларны аеру өчен. Ягъни Ари арасында булган немецлар яхшырак булып чыга, башка арасында булган яһудларга карата. Менә мин уйлыйм, әгәр дә генетик материаллар белән бик нык шөгыльләнсәң һәм шул өлкәдә генә хәрәкәт итсәң, гомумән фашистик идеология килергә мөмкин. Инде менә бу Балановскилар бастырган әйбердә шуның кайбер чалымнары бар. Чөнки алар бер яклы гына фикер йөртергә тырышалар, башка әйберләрне төшереп калдырып. Һәм мин уйлыйм, бу юнәлештә хәрәкәт итүчеләрне без нык тәнкыйть итәргә тиешбез фәнни күзлектән. Ул ялгыш юл һәм аның фәнни кыйммәте бик шикләнгән андый карашларның. Барыбер бер сорау биреп еш калдым. Мәсәлән, 3 туганнар һәм алар
чыгышлары боюнча туган түгел экен, биз аларны bir гаиледе яшәсәләр туганнар дип әйтә алабызмы, әгәр аларның Кайсы яктан карыйсың бит? Мәсәлән, әгәр дә генетик яктан синең әтиләрегез бер икән, ул вакытта сез аерылсагыз да, аны бит ничек карыйсың? Әйтә, X хромосома нигезендә алар аермада булырга мөмкиннәр, я бер булырга мөмкиннәр. Башка яктан аерылырга мөмкиннәр. Монда бит мин әйттем, әни ягыннан һәм әти ягыннан туганлык ул төрле юнәлешкә илтергә мөмкин. Шуңа күрә шикләнгән методик ягыннан караган вакытта, булар әгәр әтиләре бер икән, булар бер тамырдан булып чыгалар. Әгәр дә, мәсәлән, булар төрле әнидән туганнар, яисә әниләрнең төрле тармаклары бар икән, төрле җирдән килгән. Ул вакытта алар теге бер семьяда яшәгәч туган булалар, генетик яктан туган булмаска мөмкиннәр, генетик яктан гына. Ничек карыйсың бит мәсьәләгә? Юк, шулай барыбер да моннан ниндидер нәтиҗә чыгарып буладыр бит, инде шундый аермалык дип торганнан гына хакыйкать белмәгән. Юк, менә мин әйттем бит, генетик нәтиҗә чыгарырга мөмкин. Һәм менә генетик материаллар нигезендә бу Балановскийлар төркеменең эш нәтиҗәсен хупларга кирәк. Монда генетик материал бар. Ләкин генетик материалдан чыгып югарырак дәрәҗәгә күтәрелеп берәр идея формалаштырып булса башка әйбер. Монда инде ялгышлар китә. Чөнки алар үз материалларын бирмәгән нәтиҗәләрен дә чыгарырга тырышалар. Бернинди нәтиҗә чыгарып булмый. Биологик масса белән мин әйттем, этнос ике әйбер. Сез ничек уйлыйсыз, менә моңа как безнең инде Казан дәүләт университетыннан тикшерүләр алып бара, аның нәтиҗәләре бар билгелеме бер? Әле бик күзгә бәрелерлек нәтиҗәләре юк, чөнки эшләр төгәлләнмәгән. Дөрес әйткән вакытта монда ул генетиканы теге ныклап өйрәнү өчен шактый зур масса кешене өйрәнергә кирәк. Ул кыйммәтле генә эш. Аны башкарып чыгу өчен зур гына акчалар таләп ителә. Федераль университетка андый акчалар бирелгән иде. Мин уйлыйм, якын арада бәлки ниндидер беренче нәтиҗәләр килеп чыгар. Ул вакытта без ныграк та нәтиҗәләрне күрербез. Теге фәнни яктан аның нигезе күпкә киңрәк булырга тиеш. Әгәр дә шушы төркем белән чагыштырган вакытта башка нәтиҗәләр ясау өчен. Андый нәтиҗәләр иртәме-соңмы булыр, чөнки бу федераль университетта башкарылган эшләрдән тыш хәзер татарлар арасында кешеләр күбәйде, һәрберсе үзенең генны үзе тикшертә хәзер. Андый мөмкинлек бар, чөнки Россиядә, бигрәк Америкада акча алып эшли торган лабораториялар күп. Мин үзем дә үземнең генны Америкада тикшерттем. Шуңа күрә ул яктан, әгәр дә шундый шәхесләр күбәйсә, безнең теге материаль нигез ныгыячак нәтиҗәләр ясау өчен. Но бу иртәгә була торган эшләр генә әле. Хәзер андый без әйтә алмыйбыз, без бөтен эшләр төгәлләнде һәм шуны нәтиҗә чыгарабыз дип. Бу Балановскийлар нәтиҗәсе ул беренче этапта гына эшләнгән нәтиҗәләр. Шулай дип карарга кирәк. Biz менә шулай тикшерсәк, ниндидер көтелмәгән нәтиҗә килеп чыгарга мөмкинме, ничек уйлыйсыз? Сенсациялар булуы мөмкин. Мәсәлән, минем үземнең геным ул 2G дигән төркемнеке, гаплогруппа шундый. Ул татарлар арасында сирәк эшли торган гаплогруппа. Димәк, килеп чыгарган ки шундый уникаль юнәлешләр, алар киң даирәдә таралмаганнар, сирәк таралганнар һәм ул таләп итә аңлатуны, каян килеп чыгарга мөмкин мондый генетик материал. Әмма ул әйтәм бит, ул этноска кагылмый, шушы генетик тикшерүләр генә. Кызыклы әйберләр бар. Мәсәлән, мин шуны әйтәләм, минем бер аспирантым Максим Акфирен аның белән шөгыльләнә. Чөнки ул Иделнең уң ягындагы татар морзаларын һәм князьләрен өйрәнә, аларның тарихын. Кай вакытта шәҗәрәләр белән турыдан-туры таштырып булмый. Әмма ул генетик материалны табып, эшли һәм шәҗәрә эшли алмаган әйберне таштырып куеп була. Чөнки бу шушы кыска вакыт эчендә генә эшләнгән нәрсәләр. Әйтик, 500 ел анда 600 ел таштырып була, затлы татарларның тамырларын табып була. Хәзер без әйтәбез, мәсәлән, безнең мишәрләр зонасында 5-6 гына затлы семья бар. Генетик яктан да бу раслана. Бу кызык нәтиҗә чынлыкта. Кайдалар, алайса күбрәк морзалар? Морзалар мишәрләр арасында күбрәк. Аның сәбәпләре бар. Ни шулай икәнлеге, мәсәлән, минем үзем дә тикшереп караганым бар. 16-нчы йөзнең уртасында сугышлар беткәч, Казан ханлыгы кушылганнан соң, Казан татарлар арасында йомышлы татарлар фәкать 7% кына сакланган. Тәшкил иткәннәр гомуми масса карата. Мишәрләр арасында 25% затлы татарлар булганнар.
Чөнки Казан ханлыгын алган вакытта татар феодаллары сугышларда бик ныклап үләләр. Бик кат сугышлар була һәм алар кырылып бетәләр шунда. Бездә эз сакланган. Шуңа күрә мишәрләр арасында чынлыкта Урта Ерак Азиядан чыккан, Үзәк Азиядан чыккан төркемнәр һәм монголларга охшаган төркемнәр мишәрләр арасында күбрәк Казан татарларына караганда. Бу шулай ук тарихи факт һәм син аны әгәр дә белмәсәң, ялгыз нәтиҗә ясарга мөмкинсең. Чөнки бездә дә шул төркемнәр булганнар, үлеп беткәннәр, аларның такымнары калмаган. Менә шул яктан да тикшерә кирәк мәсьәләләрне. Үзенә күрә бу катлаулы, теге мин әйттем бит, методологиясында карарга кирәк, генетик тикшерүләр ясаган вакытта бөтен яктан карарга кирәк. Мен теге этнос белән шуны аңладым, ләкин барыбер да мәсәлән шуны аңлатып китсәгез иде. Мәсәлән, мин гаиләне китердем дип мисал әйтеп сезгә. Бер гаиләдә мәсәлән алып балалар чыгышлары белән төрле шулай булып чыгамы. Шушындай мисалны китергә була. Мәсәлән, аларның чыгышлары төрле, ләкин алар теге бер семьяда яшәгәч, бер гаилә дип кабул ителәләр. Бу да шулай. Бер дәүләттә яшәгәч, чыгышлары төрле, әмма бер дәүләттә Билгеле. Мин әйттем бит, ул теге дәүләт ул гаиләгә караганда зуррак, масштаблы бер битендә күренеш. Шуңа күрә бу дәүләт эчендә битендә әгәр ул нормаль дәүләт булса, анда бер дәүләт теле була, анда бер мәдәният хәрәкәт итә, төп мәдәният буларак. Шуңа күрә аның эчендә яшәгән кешеләр бер-берсен саныйлар. Шушы мәдәният эчендә яшәүчеләр, димәк, алар бер этнос булып чыгалар. Билгеле, биологик якталар төрле-төрле. Мен бер мисал гына китерәм. Башкортстан антропологларның тикшерүләре бар. Башкортстанда башкортлар арасында төньяк башкортлары турында сүз бара. Шундай кызык нәрсә күзәтелә. Хатын-кызлар фин-угур халыкларына якынрак антропология ягыннан. Ирләр күбрәк якын көнчыгышта булган төркемнәргә. Һәм башкорт галимнәре моны аңлатырга тырыштылар. Ни өчен шулай? Һәм бик кызык кына шундый гипотеза да бар. Күчмә тормыш алып барган төркемнәр җәй көне килгәннәр монда күчеп, Башкортстанның төньяк урынына анда кыш көне күчеп йөреп булмый, җәй көне яшәргә мөмкин. Һәм шунда җирле хатын-кызлар белән элемтәгә кергәннәр. Аларның хатыннары калган булганларга мөмкин еш кына башка урында дагын. Шуннан килеп чыккан ике төрле генетик тамырлы төркем. Хәлбуки сүз бара бөрек башкорт турында. Менә шундый факторлар бар. Алар бик күптер. Шуңа күрә шуларны исәпкә алмыйча ялгыз нәтиҗәгә килергә мөмкинсең. Һәм шуңа күрә монда теге гаиләне мисал итеп китергә була, әмма теге ул зур дәүләт һәм халык турында сүз барганда да башка бик күп факторлар да бар. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу мәкаләнең нәтиҗә булса, нәтиҗәсе булачакмы? Бу мәкаләнең бер уңай ягы бар. Татар галимнәренә бу өлкәдә ныграк эшләргә кирәк дигән нәтиҗә килеп чыга шуннан. Һәм без аның белән шөгыльләнербез дип уйлыйм мин. Һәр хәлдә тарихчылар бу мәкаләләргә бәя бирерләр. Әгәр дә без исән булсак, бәлки яз көне Казанда булган бер фәнни форумда без бу мәсьәләне күтәреп чыгарбыз һәм анда тикшереп үзебезнең фикерләрне әйтербез дип уйлыйм мин. Безгә бу эшләр белән шөгыльләгән вакытта шулай ук карарга мөмкин күрше халыкларның эшләренә дә. Мәсәлән, миңа мәгълүм, генетик тикшерүләр нык кына бара Казакстанда. Казаклар шөгыльләнәләр, хәтта айрым кабиләләрен тикшерүләр дә. Һәм анда безнең өчен шулай кызыклы материаллар килеп чыга аның өстендә эшләгәндә. Төрки халыклар шулай бер-берсе белән туганнар. Нәтиҗәләр. Туганлык та бар, айрымлык та бар. Мен мәсәлән бер генә мисал китерәм. Без күптән түгел генә үзебезнең каналлардан алып кайттык Ишке Монголиядан, бу Кытайдагы Ишке Монголия. Анда сакланган 400 кешелек татар кабиләсенең калдыгы. Алар инде монголлашкан, ләкин булар үзләрен татар дип саныйлар һәм барган татар булганнар. Шунда без 5 кешенең алып кайты генетик материалын аңар анализ ясадык американнар ярдәме белән һәм без аны бастырып чыгардык. Шуннан күренә, мәсәлән, борынгы татарлар, аларның калдыклары, туганнар, менә бу Табол татарлары, бу татарларына туган, якын. Мишәрләрнең йомышлы мишәрләр арасында аларның тамырлары бар. Һәм казаклар составында булган Найман кабиләсенә туганнар. Һәм шулай ук гуннарга туган булып чыга генетик материаллар нигезендә. Бу бик кызыклы нәтиҗәләр, һәм аңар фәнни яктан трактовка бирергә була. Менә шундый әйберләрне дә кушып китерергә кирәк була хәзер безгә эшләрне эшләгән вакытта. Ничек уйлыйсыз, татар телен саклар өчен эшләргә кирәк? Татар телен саклау өчен армый көне-төн эшләргә кирәк. Һәм Татарстан эчендә сәясәтне үзгәртергә кирәк, тел сәясәтен. Һәм шул өлкәдә бик нык шөгыльләнергә кирәк мәгариф системасы белән.
Кызганычка каршы, татар мәктәпләренең ябылу сәбәпләренең берсе укытуның сыйфаты түбән булды. Гомумән укытуны. Мәсәлән, минем улым бетерде төрек-татар лицейын, алар хәзер ябылып беттеләр чынлыкта. Ул укыган вакытта да бер урынга 24-25 кеше керергә телидер. Ата-ана балаларын иелеп алып киләләр балалар шунда укытырга. Ни өчен? Чөнки укытуның сыйфаты яхшы иде. Шуңа күрә без татар телен саклап калырга уйласак, үзебездә элитар татар мәктәпләре булдырсак кына, алар рус мәктәпләреннән өстенрәк булса гына, шул вакытта анда татар баласын китерәчәк. Һәм шул вакытта без татар телен саклап кала алачакбыз. Мәгариф системасы бик әһәмиятле, ләкин шуннан тыш әле Татарстан эчендә эшләр дә бик күп тел сәясәтен үткәрү буенча. Мәсәлән, безнең галимнәр тикшереп белделәр, Казанда булган вывескаларның 5% гына ике телдә күрсәтелгән. Татар теле фәкать 5% гына язылган вывескаларда. Әмма дәүләт органнары кая карый? Синдә ике дәүләт теле бар икән, син эшләргә тиешсең, нәтиҗәле рәвештә. Шушы бөтен вывескаларда ике телдә язылу өстендә. Аның өчен кирәк тел турындагы законнан тыш, шушы закон руслысында хәрәкәт итүче теге подзаконный актлар. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә син ике телдә язмыйсың вывесканы, сиңа штраф. Шабылдан салып куйсаң штрафны, икенче көнне хуҗа монда шабы башлый һәм язып куя. Бай бер дәрес эшләмәгәнбез. Шуңа күрә телне тормышка ашыру өчен, реальләштерү өчен 20 елларда булган тәҗрибәне өйрәнергә кирәк. Шунда булган ялгышларны кабатламаска тырышырга кирәк. Ә ул таләп итә безнең дәүләт органнарының яңаша эшләвен. Шул вакытта гына без татар телен саклап кала алачакбыз һәм аның үсүенә ирешәчәкбез. Шул рәвештә популярлаштырып буламы? Була. Чөнки сәясәт булырга тиеш, бик нык уйланылган һәм күп кырлы. Минем бер аралашканым бар. Бар инде Англиядә өлкә шундый, Уэльс, валлийслар яшәгәндә. Аларның бит бер вакытны телләре бөтенләй бетә язды. 25% кына валлийлар, Уэльста яшәүчеләр туган телләрне саклап калды, калганнары инглиз теленә күчкәннәр иде. Ләкин бу булды телевидениеның эше кешәю дәверенә кадәр. Телевидение килеп эше кешәйгәч, валлийслар әкренләп хәзер үз телләренә кайта башладылар һәм нык кына кайттылар. Шунлыкта хәзер анда Уэльс өлкәсендә төп тел валлийлар теле. Ягъни телевидение нигезендә дә телне алга сөрергә була. Кызганычка каршы ул яктан безнең Татарстан яңа гасырда әлләрсә мактанырлык хезмәт алып бармый. Әкренләп рус теле күбәя бара, татар теленә урын әз бирелә. Әле бит ул телдән башка анда алып барган тапшыруларның сыйфаты яхшы булырга тиеш. Сыйфат начар булмаса бит синең анда 100 каналың бар, халык автомат рәвештә күчеп куя башка каналларга. Шуңа күрә татар телен саклау өчен татар телендә сыйфатлы яхшы тапшырулар булырга тиеш. Шул вакытта халыгына таңлый һәм тел сиңә бара. Менә ничек беләсез, менә хәзер Себер татарларда да шундый хәрәкәт булды, алар үзләренең телләрен аерым итеп чыгармакчы булалар. Менә бу тикшерүләрнең нәтиҗәсеме бу, әллә аларда ниндидер бүтәнчә караш бармы, әллә алар дөрестән дә үзләрен башка халык дип саныймы? Халыкны исәпкә алу вакытында Себер татарларының Себер татары дип язылган өлеше, бәлки 20дән 1 өлешедер. Бик аз санлы, калганнар татар дип саный үзен. Бу Себер, икенчедән Себер татарларында проблема бар. Чөнки анда диалект, җирле диалект яшәп килә. Ә менә әдәби тел белән җирле диалект арасында аерма бар. Себер татарлары автоматик рәвештә әдәби телне аңламыйлар. Кызганычка каршы мен әйттем, безнең мәгариф министрлыгы начар эшли дип. Безнең мәгариф министрлыгы күптән кирәк иде шуны дәресләр хәзерләргә. Җирле диалекттан ничек итеп әкренләп күчәсең әдәби телгә. Бер нәрсә эшләмәгән ул өлкәдә. Шуңа күрә хәзер теге урыс мәктәбенә күчкән саен, анда бит мәктәпләр бетеп бара, татар мәктәпләре. Әдәби телне белү кими бара. Бит җирле диалект яши, халык бар бит анда, халык үзара аралаша, авылларда, шәһәрдә дә үзара яшәр, Себер татарлары, Себер татар диалектлары яши. Хәзер шуңа күрә әдәби тел югала барган саен Себер татарлары уйлый башладылар, үзебезнең диалектта бәлки әдәби телне формалаштырыргадыр, коткарып калу өчен телне чынлыкта. Бу беренчедән ялгыш караш, икенчедән монда төп гаеп аларда түгел, ә бездә, үзебездә.
Әгәр дә без менә шундый укыту принципларын эшләсәк һәм кирәкле дәресләрне хәзерләсәк, бәлки мондый процесс булмас иде. Ә ул теге без башка халык дип аерылып йөрүчеләр 5-6 гына Себердә. Шундыктан алар актив эшлиләр һәм бу өлкәдә үз карашларын торатырга тырышалар. Ә төп масса андый карашта тормый. Һәм мин уйлыйм, Себер татарлары теге татарның бер уникаль төркем булса да, ул кадәр уникаль түгел, чөнки Мишәр диалекты шундыкта әгәр дә сез Мордовияга барсагыз, Япон өлкәсенә, ул Себер татарлары диалектыннан әлләрсә аерылмый, шундый ераклыкта тора бу ике диалект. Әмма мишәрләр берсе дә башлатырга җимнәр дә бит илдән. Себер татарларын да менә исбат итәргә кирәк, шундый юнәлештә хәрәкәт итәргә кирәклеген исбат итәргә кирәк аларга. Бу билгеле эшләүне таләп итә. Беренче чиратта монда Казан эшләргә тиеш. Шул вакытта барып чыгачак бай берләр.